Мына бу сюжетның азагындагы ирләр кайсы театрдан ел Луиза? Бу күп тавышка җырлау театрынан иде. Рәхмәт. Без күп тавышка үзебезнең кунакханәне башлап җибәрдек. Бездә Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актрисы, Татарстанның ат казанган артисткасы ул Ләйсән Рәхимова. Ләйсән ханым, саумысыз, хуш килдегез. Күптән күрешкән юк. Сезне 5 көнлек булган иң беренче чиратта гомер бәйрәмегез туган көне белән тәбрик итәбез һәм бүгенге халыкара театр көне белән котларга рөхсәт итегез. Рәхмәт, Алма, син шундый игътибарлы. Рәхмәт, мин дә барлык менә театр белән бәйле булган кешеләрне котлыйсым килә. Театр көне бәйрәме белән. Ул булсын хезмәттәшләрем, театр җитәкчеләре, театрга кагылышлы драматурглар, язучылар, композиторлар, рәссамнар һәм әлбәттә режиссерлар һәм әлбәттә тамашачылар. Тамашачыларсыз театр яши алмый. Театр сезнең өчен нәрсә ул? Театр ул минем яраткан һөнәр урыным. Дип әйтсәм, менә теге тимерче әйтәләр бит, тимерченең нәрсәсе? Юк, тимер суга торган. Таягы белмим. Юк. Йорты ничек була? Тимерче? Тимерчелек? Юк. Кара телевизионда тора әйтә алмыйбыз. Кузница. Русча кузница. Икенче гимназиядә укыган. Менә син икенче гимназиядә укымаган. Әйтәле шуның тәрҗемәсен. Мин гомумән бу мәкаль белән таныш түгел, чөнки бу нәкыйсәмәт мәкаль түгел. Татар халык мәкаләдән мәкаль юк. Артистның театр заводы булсын. Менә ул безнең чөнки ни өчен завод дип белән чагыштырыр идем. Чөнки ул өлкәдә, ул өлкәдә бик күп эшче хезмәт итә. Ул бик зур, ул конвейер урыны. Менә бер эшчесез дә театрны күз алдына китереп булмый. Театр эшчеләре белән берлектә бик зур бина, әйтәм ул бер зур завод кебек. Һәм бер-береңне аңламыйча, уртак фикергә килеп, туймыйча, сизмичә анда эшләү мөмкин түгел. Шуңа да инде шул зур конвейерның шырыпларын бүген искә алачаклар һәм аларга бүләкләр тапшырачаклар. Тантана премиясе. Шырыплары генә түгел. Кимсетмә. Без сиңа нинди шырып булыйк? Зур эре гайкаларын, болтларын деген ишмаса. Тантана премиясендә сез иң яхшы хатын-кыз премиясенә лаек кеше актриса һәм сезгә бүген кич белән җиңү яулавызны теләп калабыз. Аның турында сөйләшергә теләмисез, беләбез. Шуңа күрә 16 апрельдә, Алла бирсә, Мәскәү шәһәрендә алтын битлек театраль премиясендә дә уңышларга казануыгызны телибез. Икесе дә бер үк спектакльдән бер үк роль өчен. Һәм әлеге спектакль йылдан артык кына яшәсә дә, ул инде зур уңышларга ирешә алды. Күп фестивальләрдә катнаша. Быелгысын алсак, ул Мәскәү шәһәрендә алтын битлек, Уфа шәһәре гастрольләре, аннан соң менә тагын Уфа шәһәрендәге туганлык фестивале, Төньяк башкала Санкт-Петербург шәһәрендә фестиваль, Оренбургта фестиваль. Ни өчен бер ел эчендә әлеге спектакль бик күп бихисап фестивальләрдә катнаша? Мин үзем шулай дип уйлыйм, менә рецензиялар укыйбыз, тәнкыйтьчеләр, театр белгечләре бу татар театрында ничектер яңа сүз дип әйтеп китәләр, әйтеп үтәләр. Аның сире шундадыр дип уйлыйм. Аның чөнки ниндидер яңа форматы, спектакльнең Гаяз Исхакый булу, чөнки Гаяз Исхакый сәхнәгә бик сирәк менә. Һәм артистларның менә берничә роль уйнап, аларның да үзләренең һөнәрләрен күрсәтүе дип уйлыйм. Ничектер менә зур ансамбль булып тууы, ул спектакльнең ниндидер уңышы булды һәм менә киләсе фестивальләрдә катнашуының да сәбәбе шундадыр дип уйлыйм.
Сокланып бар тик уңышларына телис кала. Сәяхәтләрегез турында да менә тукталасы килә. Кая юл тотачаксыз менә бу араларда? Гастрольләр. Тиздән 3 апрельдән Яршалы шәһәрендә Флорид Буляковның «Сөясеңме, сөймисеңме» спектакле белән без гастролебезне ачып җибәрәбез. 4-се, 5-се Яршалы шәһәрендә Илгиз Зәйниевның «Бию пәрие» белән дәвам итә. Һәм 6 апрельдә Түбән Кама шәһәрендә Илгиз Зәйниевның «Бию пәрие» белән без тәмамлыйбыз гастрольләребезне. Менә шул җырдагы дуэтны бер ел гына булса да җырлап үтегәл, чөнки хыялланып шул хәл. Без ике ярда Йылгын ята араларда дигән җырны ишетәсе килсә Яршалы шәһәренә. Минем ишеткәнем бар Казан шәһәрендә. Камал театрында. Сез театраль гаиләдән Илтизар абыйга күп сәлам. Барлык хезмәттәшләрегезне театр, халыкара театр көне белән тәбрик итәбез. Күптән күрешкән юк иде. Бүген кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт, чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт һәм кабат театр көне бәйрәме белән котлыйм. Барыбызны да. Бүген кич белән зур сәхнәдә сезне тәбрик итәргә насыйп булсын. Күрешергә насыйп булсын. Шуннан да рәхәт очрашу, менә шундый рәхәт. Үтте дә китте сизелмәде. Үтте дә китте. Бигрәк Татарстанның эшли икән. Атказанган артисты Ләйсән Рәхимов белән сау булашабыз. Син мине Грузия белән таныштырдың.